Жылы матур сәламнәремне юлым хөрмәтле минем туган теле телеканалының сөр итеп кенә тапшыруының тамашачылары. Эфирда тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина сезгә янәдән матур күңелле репортажымны эшләргә керештем. Бүген без сезнең белән үзләре матур, үзләре зауыклы, үзләре искиткеч сәләтле һәм талантлы җырчылар, биючеләр Денис һәм Фәрзәлия Ибрагимовларның беренче тапкыр Уфа шәһәрендә уздырылган концертларында дусларым. Әйе, күпләрегез сез аларны биючеләр буларак яхшы таныган булсагыз, бүген инде без аларны җырчы буларак һәм тагы да әле безнең өчен сер булып калган сәләтләрен ачыкларга һәм сезнең белән якыннанрак таныштырырга килдек. Әйдәгез дуслар, ял сәгатьләрегез күңелле һәм файдалы булсын. Сәхнә арты. Монда кемнәр нәрсә белән шөгыльләнә? Безнең гримеркада кемнәр ничек итеп әзерләнә? Сезгә барсын да күрсәтергә керештем. Сез яраткан, мин яраткан сәхнә арты. Блогерлар безнең үзләренең эфирларын алып баралар, ә без инде әлбәттә үзебезнең эшебезне дәвам итәбез. Денис, хәерле кичләр. Сине сәламны исәдә килә. Котлап та үтәсе килә. Шундый матур зур вакыйга тормышыгызда беренче тапкыр Уфа шәһәрендә матур гаиләгез белән беренче концертыгызны уздырасыз. Котлыйбыз. Изге сәгатьтә булсын, хәерле ниятта булсын. Амин, зур рәхмәт. Толкынланам теге үзең теге күреп торасың да, Роза. Бу беренче концерт буларак, теге нык безнең өчен шәхсән концертыбыз, ул безнең өчен теге ничек экзамен дисәң дә дөресен шулай буладыр инде. Бу экзаменны кемнең киңәшләрен тыңлап бирергә булдыгыз соң сез? Әллә үзегезнең күңел халәте шуны сорадымы? Әлбәттә инде Фәрзәлия белән хәзер инде 15-16 ел бергә гомер итеп, инде сәхнә иҗат юлында икәүләшеп йөргәч, бу инде безнең туплап килгән иҗатыбызның бер өлеше дисәк дөресрәк булыр инде. Монда инде барсының да ниндидер өлешләре керелгән һәрбер артистның кемнәр белән без эшләгәнбез. Нәрсә дип әйтәсем килә. Мин инде менә Фәрзәлия белән хәзер инде 15 ел шушы иҗат юлында бергәләшеп йөрү, әлбәттә күпчелек артистларны күреп, алар белән эшләп, алардан туплап ничектер булса да үзләренең тәҗрибә җыеп, шуңа инде менә бүген дә үзебезнең концертыбызга шулай итеп әзерлек ясадык. Әлбәттә инде дөрес әйтсәң, концертны куябыз, инде башында тамашачы үзе ничектер кабул итеп алыр. Әле бер алкасында тагып өлгермәгән, чөнки йөгерәләр, чабалар, әзерләнәләр, дулкынланалар. Барсы да килеп чыгачак ала бирсә. Без сезне шул хәтлегә яратабыз дип үзем дә менә әниемнән шәхсән сәламнәрне алып килдем сезгә. Рәхмәт. Ул да сезне шул хәтлегә инде яратып, барсы да яхшы булсын, яхшы эшләп кайтырга сиңа да, аларга да дип теләкләрен генә җиткердем. Фәрзәлия, менә дулкынланганда гомумән нәрсә эшлисең син? Басыр өчен шушы хисләрне. Мин дулкынланмыйм әле. Син дулкынланмыйсың. Концерт беткәч башлана ул минем обычно. Кул селкетә, калтырый башлый, мин все этот. Хәлем бетә, ятам, елыйм, куанам. Бу шулай ук минем өчен ачылыш. Гадәттә бит инде концерт алдыннан борчулар нидер анда дерелди калтыр итәндер. Синең соңнан башлана бу. Эш беткәч. В основном шулай. Әле просто еще без узакка сузылды менә бу безнең беренче концертыбыз. Денис Ибрагимовның шундый шәп биюче бит инде, шундый энергиялы, биегәндә дә хәрәкәтләреннән күренеп тора. Ут бит инде улаймы? Денис Ибрагимовның тормыш иптәше булу авырмы? Юк, без уже өйрәнгәнбез инде. Баштанрак авырый, хәзер нормаль. Может, аңа авыррактыр да даже. Синең белән яшәргә. Миннән караганда. Без хәзер дуслар сорап китик әле Денисның моңа бу сорауларга карата җаваплары ничек булыр икән? Әле без сине әзерләнергә озатабыз. Үзегез күреп торасыз әле алкаларын да тагып бетерәсе бар, әле әзерләнеп бетәсе бар Фәрзәлиягә. Уңышлар телибез. Киттек алга таба. Денис Ибрагимов дуслар, бүген исегезгә төшерәм аларның шәхсән концерты Уфа шәһәрендә. Денис, менә син бит инде әйтеп киткәнемчә, биюче буларак танылдың. Менә үзеңдәге бию сәләтен син ничә яшьтә ачыкладың? Гомумән бу сәләт сиңа кемнән килә? Дөресен әйтсәм, инде профессионал биюче буларак мин
11 классны беткәч кенә профессионал биючегә әйләнә башлагам, шуны укып чыктым. Ә инде балачактан теге бик бию сәләтен бар иде микән, юк икән әйтә алмыйм, ләкин инде балачакта бийтәләр иде, җырлаталар иде. Икесе параллель рәвештә барды синең тормышыңда. Ну, 21 җырдан башланды инде минем. Шулаймыни? Минем үзем өчен дә бик кызыклы. Дөрес әйтсәң, безнең бит инде Үзбәкстанда туып үскән малай. Бу менә син менә шушыны Үзбәкстанда туып үстең. Син анда ничә яшеңә хәтлек анда яшәдең? 4-5 яшькә хәтлек яшәп, инде әти-әниләр туган якларына яңадан кайтып, инде мин мәктәпкә төшкәнчә әле садикка йөрдем. Әлбәттә, ул садикта йөргәндә әле телем русча гына ачылган. Татарча бер сүз дә белми идем, ләкин инде садикта беренче теге өйрәнгән татар телендә җырым «Әссәламу галәйкүм» иде. Мин аны үзем аңламыйча да барып җырлый идем. Һәм дә шушы җыр белән мин инде Уфа каласына килеп, Шулпалар бәйгесендә катнаштым. Ничә яшисең шулпаларда катнашканда? 5 булган микән, менә истәдә түгел инде дөрес. Җырчы буларак катнаштың шулай. Әлбәттә инде лауреат исемендә шунда яулап алып кайтырга насыйп булды. Инде 1 класста 2-гә дә барырга туры килде. Нинди матур истәлекләр икән безнең Денисның тормышында. Аннан соң инде сине тормыш нинди уку йортына Уфага алып килде? Мине төрсәнсән тормыш әзрәк булса да, теге уйга батырды. 11 классны бетергәндә мин инде бик күп уйланып йөрдем, кая барырга укырга. Инде Стәрлетамак сәнгать Кульпросвет диләр инде. Кульпросветка барып, инде шунда теге бию сәнгатенә укырга кирдем. Шунда 3 ел укып инде Уфа каласына килдем. Әлбәттә инде Уфа каласына чакыру белән килдем инде, шу биргә дип. Һәм дә шунда турып калырга туры килде. Фәрзәлияне күргәннән соң. Фәрзәлия белән танышу мизгелләрен, көнен, сәгатен, менә шушы син йөрәгеңдә татыган хисләрне искә алыйга. Бу беренче күрүдән шундый ошату мәхәббәт булдымы, әллә теге тора бара гынамы? Дөресен әйтсәң, без инде таныштык, күрештек, ул теге репетицияларда, программа әзерләгән вакытта, инде ул дәврдә бездә бернинди дә теге мәхәббәт дип инде бер-беребезгә урысча әйтмешә симпатия кебек әйбер юк иде. Ул инде шушы эшләү дәврендә әйтәләр бит, кешенең күңеленә син гашыйк буласың. Эчке күңелдәге эчке дөньясына гашыйк булганнан соң гына менә ничәдер айлар, ничәдер теге ярты ел бәлки үтеп тә киткәндер. Шуңардан соң гына ничек торган эчке күңелгә гашыйк булып, инде без өйләнештек дисәк дөресрәк булыр. Кайсы кызның күңелендә мәхәббәт беренче туды икән, мәхәббәт хисләре ничек уйлыйсың? Теге бу инде сердә түгел инде, минеке дип уйлыйм инде. Теге Фәрзәлия башта сынап карады инде. Ярый теге, типа арттан йөгереп, нәрсә, тиз бизерсең миннән дип шулайрак. Ләкин инде Аллага шөкер, менә инде гомер итәбез, тормыш итәбез, күз тимәсен. Менә танышкандагы Фәрзәлия, бүгенге көндәге Фәрзәлия, аерма бармы? Аерма Элекке Фәрзәлия мине нык белми иде, Фәрзәлия мине ныграк белә. Шуңа күрә инде уже хитрый итә башлады, үзе. Сиңа юлларны белә инде, күңелләреңнең төрләренә шулай бит. Ул теге үз ыңгаена мине яткыра белә инде хәзер. Син җаена туры килеп кенә шулай аның уңаена туры килергә әзерсеңме соң, әллә кирелек хисләре, шундый тискәрелек бармы синдән холкыңда? Менә дөресен әйтсәң, ул ниндидер менә теге халык арасында да бар бит инде сүз, особенно теге җегетләр арасында шундый сүз бар. Хатын-кыз барыбер дә үзе ничек булса да теге кирегә барып куя, ләкин ул кирегә барып куйганы ир кеше белеп тә кала алмый. Ул соңыннан гына бер ярты елда соң гына аңлап алырсың, ул сине үз ягына яткырганны. Хөрмәтле дуслар, әлегесе мизгелләрдә сәхнәдә Фәрзәлиянең әнисе чыгыш ясый. Карагыз әле, искиткеч баян моңнарына гына нинди матур җырыбызны бүләк итә ул тамашачыга. Фәрзәлия дә бик дулкынланды бугай, әнисе чыгыш ясаганда шулай бит. Сәхнә артында карап тордым, волновалась вместе с ней. Субханалла, менә сезнең концертта тагы да бер көтелмәгән бүләк булды бу тамашачыга, сезнең әнигезнең чыгыш ясавы. Җырлау сәләте димәк инде Фәрзәлиягә сездән бирелгән. Бәлки әйтәм бит, сәхнә җене калдырган инде анарга шушы сәхнә, без сәхнәдә йөргәндә.
Минем карындашакта ул сәхнәдә булды бит инде ул. Шушында уйнап үсте. Ул күбрәк җырдан бигрәк күбрәк бию сәләте белән аны иткән иде. Бию белән инде. Бию сәләте менә кемнән тапшырылган Фәрзәлиягә? Менә анысын белмим инде. Без икебез дә биемәдек. Җырладык, сөйләдек, уйнадык. Бию каян килгәндер менә белмим. 7 айдан тәпәй китте дә, ана шуннан бирле биеп йөрде инде ул. 7 айдан тәпе киткәч, димәк, бала чагыннан ук Фәрзәлия шундый шук җитез кыз булгандыр, әйбит? Әйе. Мин балерина булам дип, мендәр япмаларын берсен билгә урап, икенчесен башына урап, мин балерина дип ушны ала торган иде. Сез каршы килмәдегез инде аның бу иҗат юлын сайлауга. Юк. Балаларның сайлаган һөнәрләренә каршы килергә ярамый бер ничек тә. Ну, дөрес ул балерина булам дигән иде, әлбәттә. Ләкин Аллаһ Тәгалә икенче төрле юнәлешләр бирде. 7 яшьтә әтисе үлеп китте бит инде, аннан арсын уже бию кайгылары китеп торды. Ул как раз 1 класска укырга керде. Әтисе үлгән елны как раз әтисе 15-нче үлде, ничә сентябрьдә уже укырга 1 класска керде. И шуннан бирле инде. Аннан 2 класстан уже үзе биргә йөри башлады инде. Димәк, сезгә бер үзегезгә тәрбияләп үстерергә туры килгән Фәрзәлияны, шулаймы? Ну, язмыш шулай. Ну, картәтисе белән картәнисе бик ярдәм иттеләр инде килеп. Алар дөньяларын ташлап, янга килеп, балаларын тәрбия. Аларга нык рәхмәтлебез. Мин белмим даже ничек тәрбияләргән булыр идем. Әмма ләкин шушы картәни тәрбиясендә үскәнгәдерме? Әлхәмдүлилләh, балаларым шул тиклем йөземә кызыллык китермәделәр. Икесе алардан да яхшырак балалар юк, наверное. Хөрмәтле дуслар, Зинис һәм Фәрзәлиянең киемнәренә караганда инде хәзер нинди номер булыр микән? Хәзер нәрсә белән шаккатырлар микән дип үзем дә артларынан ияреп йөрисем генә килә. Искиткеч. Денис, бу уйныймы бу? Yok oynamay әле. Кышка урышайт бишай дышит. Сезнең бию номеры көтелә. Хәзер бию номеры non-stop. Уңышлар теләп калабыз. Шулай инде дуслар, биюләр тагы да матуррак, зауыклырак булып күренсен өчен анда реквизитларда куллансалар безнең артистларыбыз, алар тамашачыларның күңеленә тагы да хуш килә. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Денисның әтисе һәм әнисе Яудәт әфәнде һәм инде Фәвәлия ханым. Минем инде шунда ук игътибар иттем. Сез үзегезнең киленегезнең исеме белән менә сезнең исемнәрегезгә охшашайм. Фәрзәлия, Фәвәлия. Бүген менә шушындый зур вакыйга сезнең балаларыгызның тормышында без аның белән тәбрик итәбез. Әйм беренче концертлары әти белән әни нинди хисләр кичерә икән бүгенге көндә? Бик зур уйлар кичерәбез инде. Исән сау булсыннар. Дәрнишә дә шулай күзләренең иҗат кичәсендә ерш тормышка ашырсыннар инде. Тагы да концертлары булып торсын, тамашачылары артып торсын, шулай бит? Исәнлек аларга барысыннан исәнлек көтелә. Менә шул. Әни кешенең йөрәге улы өчен бигрәк тә куанадыр инде, шулай бит? Кулланам инде шул хәтле бу нигә шәхсән концертлары була дип хәбәр иткәннән соң төн йоклары йокламыйча балаларга теләкләр теләү һәр әти әни баласы өчен шулай янып кия инде. Исән булсыннар инде, бик нык дулкынланабыз. Как будто үзебез шул сәхнәдә чыгыш ясаган кебек хис итәм менә мин үзем. Шул хәтле исән булсыннар, бәхет телим мин аларга, балаларын исәнлектә, ян тынычлыгында, тигезлектә үстерергә насыйп булсын аларга. Әлегесе мизгилләрдә сәхнәдә шундый да матур гүзәл күренеш дусларым. Фәрзәлия һәм Денис Ибрагимовларның дәвамчылары. Алар өйрәткән, биергә өйрәткән укучыларның чыгышы. Әйе, бик матур зауыклы костюмнар, оста бию һәм инде әлбәттә дуслар Денис Ибрагимов һәм Фәрзәлиянең бу хезмәт җимеше, аларның нәтиҗәләре дип ассызыклап үтеп китәргә кирәк. Уңышлар сезгә. Шундый
Шундый матур костюмнар, шундый матур бию. Гомумән, әйдәгез әле сөйләшеп китик. Сездән башлы. Ничә ел инде йөрисез бу мәктәпкә? 5. 5 ел. Иң күп йөргәне кем сезнең арагы? Сез ничә ел йөрисез? Мен 9 ел йөрим бу студиясына 4 класстан. Ну, ничек ачылды? Ачылгандан ук килдем дә йөри башладым. Менә һаман йөрим. 1 классны бетәм хәзер и вот һаман йөрим. Һаман йөрисез, димәк, эше, димәк, нәтиҗәләре бар, шулай бит? Әйе, миңа бик ошый монда йөрергә. Без күпме биюләр өйрәтәбез. Татар биюсе дә бар, башкорт, менә хәзер корейский бар, безнең якутяночка да бар. Бездә күп биюләр бар. Миңа бик ошый. Фәрзәлия нинди укытучысың ул? Кем әйтеп китә? Матурлар. Яхшы. Добрые. Очень красивые, добрые. Пожалуйста, менә безнең бик йомшак, бер кайчан да кычкырмый шулай спокойно безнең белән игътибар белән, сабырлык белән бер шулай безгә. Әйбәт. Тәртипле. Яхшы. Добрые. Фәрзәлия, менә программаны әле элеп маташасың, шундый сорау бирәсе килә. Режиссеры бүгенге программаның кем? Программаны, идеяларны, гомумән, кайсыгыз күбрәк көч салды бу эшне эшләргә? Без бергә. Ана репетициядә егетләр белән бергә, артистлар, музыкантлар белән бергә, ведущий белән бергә, оператор белән бергә. Концерт алдында репетицияле булды. Света оператор белән бергә репетиция, общий прям программаны. В основном Денис белән бергә икәүләшеп теге переходлар, биюләр, ниләр виш. Шул Денис белән икәү садагында. Сезнең гаиләдә идея кемнең күңелендә тизрәк туа һәм кем сезнең менә шундый идея мотиваторы гаиләгездә? Безнең идеялар икебезнеке дә туа. Ләкин кай вакытта туры килмәй. Шунысы гына бар. Булай Дениснеке дә, минеке дә без бергә бернитә башласак, шунда ызгышып та алабыз, шунда төрлечә хәлләр белән көлешеп та алабыз. Сезнең холыкларыгыз белән теге килешәсезме дип сорау дөрес түгел, башкадыр итеп бирәсем, сез икегез дә ут карап торуга. Утлар кебексез. Алайда тормышта кайсыгыз ут, кайсыгыз су? Ну, бездә су юк. Бездә су юк. Без өчебездә ут, Зәлия, Денис, мин алар арасында самое слабое звено. Но тоже ут. Өчебездә лидер. Безнең өчен сез чынлап та яңа алып баручы әйме? Ничек сезне сорадылар икән Ибрагимовлар? Сезнең дуслык мөнәсәбәтләреме, иҗади ниндидер мөнәсәбәтләрме? Шуннан да дуслык мөнәсәбәт дип әйтсәк, бер дә ким булмас. Ни өчен дигәндә, мин әле гомумән татар эстрадасында беренче адымнарым дип әйтергә кирәк. Чөнки мин үзем театр кешесе, аннары КВМ белән шөгыльләндем. Иң беренче миңа калса дуслык безне берләштерде һәм иҗатташ дусларыбыз, Аллаһка шөкер. Аларның бүген беренче шәхси концертлары шуның белән тукталып калмаска, дәвам итәргә. Иң мөһиме, менә Ибрагимовлар алар менә районнарда, авылларда йөриләр. Халык аларны менә бик каты шулай итеп, матур итеп каршы ала. Һәм бүгенге концерт аларның шуннан да зур имтихан. Хөрмәтле дуслар, монда инде Ибрагимовлар гаиләсенең костюмнары әйтергә кирәк. Бу костюмнарның 98% ул инде Фәрзәлия уйлап чыгарган һәм үз куллары белән теккән костюмнар. Менә субханалла. Нинди матурлар, зауыклылар, шундый якты төсләрдән, дуслар. Әле бит әле ул бер кешегә генә текми, ике кешегә тегергә кирәк үзенә һәм Дениска менә пардан туры китереп. Тагын бер серне ачып китәсем килә. Денис бит инде шундый теге энергиялы, бии җырлый торган артист аймы. Аның күп вакыт сәхнәдә сүтелеп китүе дә мөмкин. Кайбер костюмнарын шуңа күрә инде аңа теккәндә хәзер Фәрзәлия 2 тапкыр тегеп чыгам ди, 2 шофлар ясап чыгам ди. Менә бит дуслар. Бу да бит инде шулай көч таләп итә. Жаным, син булышым жаным, син булышым жаным.
тормышта бер-берегезне куәтләп, мактау сүзләрен сез еш әйтәсезме, Ибрагимовлар? Комплиментлар. Төрлечә була. Ул бит инде тормыш төрлечә. Әлбәттә инде гаиләдә дә теге парлы булгач инде барыбер тормышта ул теге по-семейному. Була инде теге әзрәк конкретно да әйтеп куйган чаклар. Ул минем яктан, ә Фәрзәли ул поддерживать итеп тора. Барыбер ул менә шулай әйтә дә, ул барыбер гелдә матурым, шулай итеп гелмия дәшә. Мин Фәрзәли итеп дәшкәне дә, юк, Денис итеп йөртә, ул мине матурым итеп йөртә. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Галиевлар гаиләсе. Әйе, күпләрегез аңлагандыр инде, нәкъ Галиевларның концертларында без инде Денис һәм Фәрзәлия Ибрагимовларны таный башладык, күрә башладык, чөнки алар үзләренең иҗат юлларын аларның төркемендә башладылар дисәм дә, һич ягыш булмас, Рөстәм, син нәрсәләр дип өстәрин. Дөрес, Роза, менә мин аларга бүген көндә мин беләйдем, менә бүген көндә алар безне шулай үзләренең концертларына чакырасын мин беләйдем. Менә 10 елдан соң шулай була икән беләйдем, чөнки чыннан да 10нчы елны безнең беренче концертларыбыз башланды. Аны инде 12нче елдан башлап 17нче ел 18 19га тиклем, пандемияга тиклем алар инде безнең труппада, безнең командада биючеләр булып башкардылар. Әлбәттә, мин Денисның шәхсән үзенең җырлаган беләйдем. Ну мин алар белән бер утырганда мәйтәм Фәрзәлиягә дә әйттем. Менә үзләреннән сорарсыз, Фәрзәли, мин әйтәм, син дә җырлый башласаң, дуэтлар белән җырлый башласаң, сезгә хак булмаячак. Мин әйтәм, сез универсаль артистлар, мин әйтәм, шулай булачак дип әйткән идем. Менә бу шушы көн, менә бүгенге көн, Аллага шөкер, поэтому мин аларга чын күңелемнән иҗади уңышлар телим. Чөнки дус юлда таныла. Ничә еллар без тугры дуслар булып, юлда да, эштә дә гел бер сүзсез, кулга-кул тотынышып, аңлашып эшләдек һәм бүген көндә дә яшибез. Субханалла дип әйтеп кенә куясы килә. Чынлап та менә Рөстәм, сез бит инде бер уйлаганда алай киңәшләрдә бирмәскә мөмкин сөйме сезгә теге үзегезгә конкурентлар булдырмас өчен менә сез чын күңелдән аларның киләчәкләренә ышанып, ничектер этәреп, хәтта ки Денис бер тапкыр миңа үзе шулай дигән иде. Рөстәм ди, безгә ди, әйдәгез, җырлый башлагыз, үзегез чыгышлар ясый башлагыз дип этәрде бит, киңәшләрен бирде. Шуңа күрә мин сезгә рәхмәтләремне әйтәсем килә бу дуэт өчен. Сезнең өлешегез зур, шулай бит, Ләйлә. Чыннан да менә Татарстан, Башкортстан эстрадасында җырчы, биюче парлар юк дисәң дә була. Шуңарга шушының белән алалар, прям изюминкалары бар. Шуңарга иҗади уңышлар теләп калабыз. Яшьләр, дәртлеләр, сәхнә ул яшьлекне ярата. Чөнки тырышып эшләгән, күңелле җырлаган, җырлап яшәгән кешегә аңа һәрвакытта сәхнә ишекләре ачык, әлбәттә. Ул бит сәхнә шулай алышынып торырга тиеш, яңарып торырга тиеш, тамашачы үзенә яңалык ачыш алырга тиеш. Шуның өчен шулай бара ул тормыш, Аллага шөкер. Мин алар өчен бик шатмын. Һәм бөтен артистларга да бар тик уңышлар гына телисем килә. Алла ярдәм бирсен. Юлларда бик күп юлларда йөрисез, исән-сау йөрегез юлларыгызда. Фәрештәләр ачып кына торсын юлларыгызны, тамашачыларыгызның жылы карашлары гына сезне җылытып торсын, начар күзләрдән күз тимәсен. Мин сезгә бары тик уңышлар гына телим барлык булган артистларга. Biz нык шатбыз монда килгән өчен, шундый күңелле итеп утырабыз, шундый матур итеп килгәннәр, җыйналышканнар бөтен кеше. Без нык шат. Алар өчен. Әйе. Без инде әлбәттә дөресрәк әйтсәк, безнең менә апабыз, Езнәбезнең бер туган инесе инде ул, Денис. Без аны якыннан беләбез. Бергә бер авылда үтеп үстек. Нәрсә дип әйтим, яшьлек шунда үтте инде, дип әйтсәм дә була. Без бик шат монда килүебезгә, без Стәрле тамактан. Стәрле тамакны бер итеп килдек Уфага. Шулай итеп, аларга иҗади уңышлар, гаилә бәхете, әлбәттә үсергә һәм дә тагын бик үрләрне яуларга инде. Шул теләк бездән. Мин бер туган җиңгәсе булам, менә кызым. Әле әтиебез әле кая югалды, менә бер туган апасы Денисның. Денис Ибрагимовның Бик тә алар тырышлар, молодцы, шундый шәхсән концертлары матур. Бик шатбыз.
Hürmetli tamaşaçılar, Sırtıpkan Topşırığı İbrahimovların konsertinden reportajını devam eten. Әлегісі mezgillerde sahnede Tulu motor gayleleri bilen şığış yasıylar. Әйе dostlar, Deniz Ferzaliye hamaları mehabe cimişi Zeliye şulay yok motor edip jır başkara trio dostlar bir sözle etkende bik motor bir yemli görünüş bu gayle galbetle icadı yumuşat tilep kalabız biz. Hürmetli dostlar, sizin karşınızda Deniz hem Ferzaliye'nin mehabe cimişi Zeliye basıp dura. Bizim yanaşabızda Zeliye hayırlı kişiler sana. İsəmisiz? Zeliye, seni de şulay talantlı deyip işittik. Bugün indi konsert barışında күзәтәбез. Бик матур итеп җырлыйсың да, бийсең дә. Ә менә күңелең кайсысына ныграк тартыла? Больше всего на танцы тянет. Һәм киләчәктә син үзеңне биюче итеп күз алдына китерәсең. Әллә инде бу синең теге өстәмә һөнәрең генәме, яраткан шөгылең? Танцами буду заниматься. Так, все дальше пойдет. Димәк инде әти-әниеңнән бирелгән сәләт һәм син аның өстендә эшләп, шушы юнәлешне син сайларга җыенасың инде. Әйбәт. Зәлия, менә әйтеп кит әле, гаилә. Сезнең шундый матур гаиләгез. Өчегездә 3 талант бит инде, әйме? Талантлы гаиләдә үсү. Менә әтиең синең гаиләдә усалрак башмы, әллә әниеңме? Әтием. Сез инде әниең белән тыңлап кына, җайлап кына, әйме? Аны теге гаилә башлыгы икәнлеген аңлап яшисез, шулаймы? Әйе. Ә менә син аларның кайсы сыйфатларын үзеңә сеңдереп, менә әнием кебек шундый буласым килә, әтиең кебек шундый буласым килә дип, менә нинди сыйфатларын әйтеп китерең безгә? Ну, от папы хочу быть строгой, а от мамы доброй, милой, хозяйственной. Вот. Ә сез менә бәйрәмнәрне беренче уздырасызмы? Үзенчәлекле итеп, матур итеп, гаилә бәйрәмнәрен? Я булмаса, башка бәйрәмнәр менә бармы сезнең традициялар гаиләгездә? Ну да, есть. Собираемся вместе, кушаем и гулять идем. Ис-хитсіз концертлары бар. Ол Денислер элек биючі генә булып йөриләр бит инде, ниләр белән, кем әле Галиевлар белән. Әле инде йырлый да башлаган матур итеп, молодцы. Наравне с моим, наверное, будет скоро, Алла бирсә, бик матурлар, паралар матурлар, үзләре кием тегеп, 5 шул кадәрлем кием тегеп, нитәргә, биюләреннән нитәргә. Ну, искитсезләр, молодцы, мин алар өчен горурланам, что безнең Дәрәбәш районында шундый ниләр бар, егетләр бар. Дениса Ферзалию я знаю с нашей школы, 84-й гимназии. У меня старшая дочь эту школу закончила, НЖ. Сейчас младшая учится в этой же школе. Ну, очень талантливые, молодцы. Первый раз, конечно, у них на концерте. Туган Тельдан, Курайдан постоянно смотрю их клипы, песни. Моей маме они очень нравятся. Мама всю их биографию знает. Жаль, что мама не смогла приехать. Очень прям вдохновлена их талантом, танцами, песнями. Молодцы, так держать. Сұрап кетәсе килә менә, Денис бала чагында ниндирәк иде ул? Аның бит инде хәрәкәтләренә караганда теге биегәндә сәхнәдәге шундый җитез, шук бит инде ул. Бала чагында ниндирәк ул? Хәрәкәтчән ул. Менә шундый вакытлар булалар, гармонист уйнаса, аны туктатмыйдыр ул. Уйната да. Үзе биеме кушылып? Үзе дә ана шул биеп шулай торадыр. Бала носкилары тиз тозадыр инде. Кием туздыру буенча инде безнең Денис артта калмый. Сәхнәдәге чыгышлары вакытында да киемнәр аның шул җитез хәрәкәтләреннән бераз гына сүтелеп куя. Ките шунны. Берничә концертында шулай чалбарлар да сүтелеп киткән вакытлар булды инде. Шулай. Әнә 3 бала бит инде, әйме? Сез 3 бала үстергән әти белән әни Денис төпчеге менә туганнар 3 бала арасында Денис нинди сыйфатлары белән аерылып тора? Денис иркәрәк тә бәлки булгандыр инде. Ул башка апалары, абыйларына караганда кызурак та, бер урында гына турып тормый, аңа тиз булсын. Шундыйрак инде улым сабыррак. Апалары инде уртанчысы, ул
акыллы, мудрая инде шул хәтле ике яктан да абыйсын да, энесен дә шул хәтле тигез итеп күрә белә. Кирәк киңәшләрен бирә улаларга. Hörmətli tamaşaçılar, sizin qarşınızda Deniz İbrahimovның bir туган абыйсы. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле. Дениз сезнең гаиләдә төпчек бит инде, әйме? Төпчек булгач иркәләп шундай. Үстердегезме? Үстердек. Үзбәкстаннан бергә бәләкәс әпиттәне үсте минем кочакта. Башкирага күчеп, mana шунда тормыш алды инде. Менә ул сәнгать юлын сайлады. Бармы тагын? Сез бит инде өчәү гаиләдә шулай бит, Дениз, сез абыйсы һәм сезнең уртанчы бит инде кыз бала туганыгыз, әйме? Бармы тагын иҗат юлыннан китүчеләр? Юк инде бер Дениз сәхнәне сайлады. Шаулап гөрләп Ибрагимовларның концерты дәвам итә. Үзләре бийләр, үзләре җырлыйлар. Ул арада ничәмә костюм киеп өлгерәләр. Бигрәк шундый күңелле шәп тамаша әзерләгәнсез, Дениз. Үзең канәгать, күстимәсез, субханалла. Канәгать дисәм, әле пока рано. Иртә әле әйтергә. Менә концерт тамамлангач, берәр сәгать үткәч, өйгә кайтып бәлки теге тынычлангач, вот шунда мин үземә әйтергә мөмкинчелегем булачак. Канәгатьме мин, канәгать түгелме? Гомумән Дениз Ибрагимов тормышта еш канәгатьме, әллә теге гөл үз-үзен ашап уфмыны тагы да яхшырак эшләргә кирәк? Фәрзәлия генә әйтәлә. Анысын Фәрзәлия әйтәлә, мин үземә андай теге билгеле куя алмыйм. Это, ну как бы себя оценить не могу алай. Юкмы менә син үзең ничек менә теге тормышка карашың менә син болдырам барыбер дә мин аны юлын табам, җаен табам, эшем дип яши торган кешеләрме? Әллә инде ну ладно, килеп чыкмады икән. Знаешь, шулай кирәк булган. Ярар дип. Аны сүз белән шулай дип әйтәм. Монда бит йөрәк яна, күңел яна. Бүгенге концертка да әзерләнү, ул теге, яр ничек булса да барыр инде. Шулай дип уйлап куясың да, монда яна. Потому что мин үзем ответственный кеше. Шуңа күрә җаваплы кеше, мин аны былай гына үткәрә алмыйм. Енді мен аның үшін теге нервничать бергенге, психовать бергенге Фәрзәлия күпме сүкте, ишетмәсен үзе инде. Ул инде мине тынычландыра, хватит, булды, тынычлан дип тә сүгеп ташлый. Ну, барыбер теге ул әйткәннән генә тынычланып кына булса иде, ул кеше әйткәннән теге тынычланып кына булса иде, барыбер ул бит инде ничектер җаваплык үземә өстемә алдым икән, мен аны җиткәргә тиешмен. Эшенә булдырып куярга тиешмен. Бию белән шөгыльләнү бик яшьтән Дениз сәламәтлеккә аның тискәре йогынтысы бардыр, әйме? Тискәре яклары бик күп. Әле менә бүгенге көндә теге бик авыр биюләрендә хәзер элеккечә биемибез. Чөнки барлык теге буыннар, теге врача әйтмешләр связки, они уже повреждены. Элек бит инде теге аркылда буйда сикерә идем, сальтыларда ясыйм, хәзер анда бер кыланып булмый. Сак кына, чөнки куркындыра. Бер ничә тапкыр булды икән, бер ике тапкыр гипс белән дә йөргә туры килде, шуңа күрә инде. Гипска уткаргач, соң уйлыйсың, нәрсә эшләрмен? Менә тегендә клиент, тегендә тойга үткәргә бара кирәк, монда юбилей үткәргә бара кирәк. Менә ул кешегә ничек аңлатасың? Ул бит миңа ышанган. Или концертка барырга булса, ул бит шушы тамашачы миңа ышанып килә бит. Мен бит аңа әйтәлмим, мин гипста или чирләп ятам дип. Аңа артист халкы гомумән чирләп ятса да, ул үзенең эшен эшләргә тиеш. Ул мондай хөкүмәт эшендә генә больничный алып була. Әсәнне кешесенә алып булмый. Рөстәм һәм инде Айдар Гобайдуллиннар. Беренчедән хәерле кичләр, егетләр. Хәерле кичләр, Роза. Туган тел, караучы дусларыбыз. Һәм инде егетләр, әлбәттә Ибрагимовларның концерты булгач, сезнең алар белән арагызда иҗади дуслыкмы? Сез инде Денислар белән кеше буларак та дуслармы? Аларның иҗатына булган сезнең мөнәсәбәтегез, чөнки хәзер эстрадада шулай ук бик шаулап гөрләп теге җырлы парлы дуэтларда артканнан-арта җырчылар да. Менә алар сезнең өчен нәрсә белән аерыла башка дуэтлардан? Беренче сорау дуслык турында инде. Роза, дөрес әйттең, без Дениз белән Фәрзәлия Ибрагимовлар белән коллегалар гына түгел, без якын дуслар. Biz onlarga qonaqqa da yürüyüz, Deniz bilan balıqqa da шығабыз жай көне. Шуңа күрә biz onlarni бүген с удовольствием поддержать итәргә килдек. Инде аларның иҗатларына
сүз әйтсәк, иҗатлары турында сүз әйтсәк, иң ошаганнары миңа Денис белән Фарзалиядә аларның тырышлыклары. Чөнки без һәрвакыт хөрмәт итәбез коллегаларны, кем һәрвакыт үз көче белән ниндидер уңышларга ирешә. Алар менә шундый гаилә, алар һәрвакыт тырышалар, алар һәрвакыт ниндидер яңа җырлар, ниндидер яңа стильләр, аларга таныш булмаган стильләрдә эшләргә тырышалар. Биюләр булсынмы? Алар бит бер яктан карасаң, чынлап та уникаль. Алар биюдән җырга күчеп, менә хәзерге вакытта шушы бию белән җырны бергә алып баралар. Һәм костюмнарын да тегәләр. Фарзалиянең алтын куллары белән күпме костюмнар эшләнгән. Фарзалия безгә дә 2 костюм текте. Дуслар, менә сәхнә артында да шул хәтле кызык Ибрагимовлар артыннан шулай бии генә ярып, бии генә сораулар бирәсе килә. Денис, сез өйдә еш биисезме? Өйдә. Өйдәме? Өйдә вообще биемибез. Мин диванда ятып торам. Хотя бы бер кайткан, теге эш арасында, көн арасында өйгә кайтып өлгерсәм, хотя бы ятып торам. Ату диванында сакларга кеше кирәк бит. Обязательно кирәк. Гомумән Фарзалиягә хуҗалык буенча ярдәм итәсеңме син ашарга әзерләргә, җыштырырга? Хәзер мин ашарга әзерлим дип әйтсәм, Фарзали шушы сүзләрне ишетсә, опять мактанасың диячәк. Но Фарзали мин ашарга пешергәнне ярата. Мин үзем дә тәмле ашарга яратам. Уңышлар гел алга, артка кара юк, только алга. Авырлыкта дөнья хәлендә авырлыклар була торсын, без алга торабыз. Аларга да шундый мөнәсәбәт биреп калам инде. Siz молодцы, siz әйбәт кешеләр. Шушы иҗади юлыгыз бер вакытта сүнмәсен, сүрелмәсен. Моторы тамашаны бүген үк менә моторы Уфаны көтәгән кебек, алда көндә дә бөтен Башкортстан, Татарстанны гөрләтеп яшәргә насыйп әйләсен. Ярым, уңышлар сезгә егетләр, кызлар. Молодцы. Зур итеп рәхмәт. Давай, зур итеп рәхмәт. Уңышлар. Пока-пока. Гомерләрнең кадерен белгәне дигән җырлары белән Ибрагимовлар үзләренең концертларын тамамлыйлар, дуслар. Тамашачылар инде аларга кушылып бийләр, җырлыйлар, чөнки башкача мөмкин түгел. Монда шул хәтлек дәртле, рәхәт, матур, җылы, мөхит, тантана итте, дуслар. Мы очень рады, мы очень счастливы, мы гордимся таким огромным, шикарным концертом, даже не ожидали. Сидела, половина концерта плакала, мама моя тоже довела меня просто до слез своей песней. Я им желаю просто удачи, пусть у них это будет самый первый, самый маленький из всех концертов, которые у них будет впереди. Иншаллах, очень я им этого желаю. Фарзалия, Денис, Ибрагимова пригласили меня до Нового года на гастроли. Я, конечно же, согласилась, для меня это новый опыт. И благодаря этому я сегодня на этом прекрасном концерте. Очень добрые люди, и благодаря им мы сегодня все вместе собрались. И такой прекрасный концерт для жителей города Уфы сделали. Бүгінгі концерт бек матур өтті, һәм дә Денис пен Фарзалияға сөйлесіп келе. Исләріңіз саулық тілеймін, тазалық, көңіл байлығы, ғаилә әминлігі, һәм дә енді ижатларында зор уңышлар тілеймін. Һәм қабаттан алға да алға енді. Тамашачыларны үзегезнең матур эксклюзив номерларыгыз белән, бию номерлары белән, җыр номерлары белән, шушы матур якты костюмнарыгыз белән әле сез куандырып, алга таба да шулай яшәгез, яшнәгез, Ибрагимовлар. Роза, сиңа зур рәхмәт, әлбәттә килгәнең өчен. Моны шулай без һәр чакта синең интервьюларны карап торабыз. Мине дә куанам шушындый кешеләр белән мин таныш, дус булганыма. Роза, шуның өчен сиңа зур рәхмәт. Үзләре уста талантлы биючеләр, сәләтле җырчылар. Һәм инде тагы да
бик күп матур талантларга бай бар. Зенис һәм Фәрзәлия Ибрагимовларның концерты бер дулкында матур шаулап, гөрләп узып китте, дуслар. Әйе, тамашачыларның аларны җибәрәсләре килмәде, аларын басып алкышладылар, молодцы дип кычкырдылар. Без дә молодцы булдырасыз, әфәрин дибез. Туган тел телеканалының сертификат тапшыруының авторы һәм алып баручысы Хайруллина Ибрагимовлар гаиләсенә иң изге теләкләремне җиткерәм. Алга атлагыз. Чөнки сезнең иҗатыгыз, сезнең матур талантыгыз бу җиһанга матурлык бүләк итә. Дусларым, сезнең белән түгел бер атнага гына сау булашам. Үзегезне саклагыз, исән-имин булыгыз һәм күңелегездә гөл матур хисләр тантана итсен.